Assalamu alaikum qardaşlar. Kitabımızды davam etебез. Шейх Абдуразак ибн Абдул-Мухсин Аль-Бадр деген ғалимдың китабын оқыйбыз. Бүгін 20-сі биттен иманды арттыра тұрған іштерді артабан қарайбыз. Мына китаптың исімі айткандай Тадждидул иман деп аталай бет. Әзірәк ірірәк язып қойдым. Тадждид яңырту, яғни иманды яңырту, арттыру. Иман артын өсін біз билдәлі эшләргә тиешбез. Мына шулар турында һөйләйбез. 20-сі битте ире хәреф менән язылган таатулла ва имтисалу амри. Таат дигән сүзне бәлки күрәгез, аңлайсыз, итәгать. Бер сүзләр инде бит. Имтисал был да буйһыну, ягъни амрихи уның әмеренә, әмерләренә. Укыйбыз. Тaqaddama мәгънә каулу Умайр ибн Хабиб аль-Хатми. Ошо кешенең хүзен бынан алда әйткәйнек ди. Ва гайрихи мин асхабин наби. Һәм пайгамбарыбызның саллаллаһу алейһи ва саллям башка сахабаларының хүзләрен би анна al-иман язиду би таатилла фал-иман язид бил-ибадат. Иман ти был хүзләр нимә турында булгайны? Иман Алла Таалага итагать менән арта бара. Һәм иманның артуы ошо гыйбадаттар менән ханап киткән монда. Бил ибадат кас-сала, намаз әлбиттә, ва зака, аңлашыла ибет, ва садака, тәрҗемә итмәйбез хатта, ва тасбих, ва тәһлил, ва тахмид, ва такбир. Буларны да тәрҗемә итмәйбез, бүтәнен дә беләгез. Ләкин әйткәндәй, мана һәрбер һүзне айырым әгәр карарга теләһәк, тасбих, тәһлил, ягъни субханалла, لا إله إلا الله الحمد لله дигән һүзләрне әгәр теге шәрих менән талкавание менән без айырым утырып карарга теләһәк, әлбиттә айырым дәрес талап ителер инде, ләкин кыскасы әйткәндә бу Алла Тааланы мактау, олылау һүзләре ва тилаватил Кур'ан, Кур'ан уку ва гайриха һәм башкалары. Фабитаатиллахи ва имтисали авамирихи яқвал иман ва яздад. Тагы бер әйтә, Алла Таалага итагать итү менән уның әмренә буйһыну менән иман ти ныгый, яқва, ягъни ныгый, ва яздад арта. Вал аъмалу саласату анва. Эштәр үс төр була. Саласату анва. Аъмалул калб, беренчеһе калб, ягъни йөрәк эштәре. Мәсәлән, al-khawf wal-raja wal-hub wal-khashya. Буларның һәрберен матур итеп белергә, өйрәнергә кирәк ул, кардәшләр. Төрле мухадаралар тыңлагыз, дәресләр карагыз. Мана мәсәлән, хауф, курку, ибет. Әйткәндәй, төрле секталар, христианнарның кайһы бер төрләре ана шул Алла Тааланан курку дигән нәмәне кабул итмәйләр бит инде. Кәрәкмәйдер. Алла Тааланан нигә куркырга? Без Алла Тааланы тик яратырга тиешбез, һәм ул да безне тик ярата. Курку дигән нәмә бөтенләй йөрәктә булырга тиеш түгел диләр. Бу яңлыш, кардәшләр, дөрес түгел. Коръан безгә өйрәтә. Алла Тааланан без куркырга тиешбез. Менә уйлап карагыз, яһәннәм дигән нәмә. Әгәр нинди генә ул сектала йөрмәгән кеше, нинди генә башка дин да булмаһын бит, онда яһәннәм ут дигән нәмә бар бит инде. Әгәр ул ут дигән нәмәне кабул иткән икән, шул ук вакытта юк, мин куркырга тиеш түгел. Бу башка хыймай. Нисек инде һин бер яктан үзең яһәннәмгә ышанам тиң, икенче яктан курку миндә юк. Ул нәкъ ана шул кешене куркытыр, искәртер, урынына куер өчен кылынган, бар ителгән яһәннәм. Кеше ул үзегез беләсез, ул шулай яратылган, барлыкка килтерелгән. Әгәр курку дигән нәмә булмаһа, кеше шул ук минутта аза башлай. Бигрәк тә мана укытучылар бәлки ихтибар иткәндер ул. Менә укучылар ул нисек үзләрен тота? Әгәр теге укытучы куркыта алмай икән, ебет, укучыларын теге я был сара менән. Әлбиттә теге төрле укучыларга төрле саралар кулланыла, яшьләренә, кимәлләренә, теге акылларына карап, ләкин ысынлап та ошо курку дигән нәмә булмаһа, тәртип булмай ул кешенең йөрәгендә, эшләрендә. Менә шуга менә былтый йөрәк эшләренең кайберләрен ханап киткән бит инде. Хауф, курку, ар-раҗа ул өмет итү.
Мына яһеннәм барлыкка килтерелгән безне ана шул теге курку тойгыһы менән тәртипкә утыртырга. Ар-раҗа ул өмет, без икенче яктан яннат өмет итәбез. Бу да мөһим бер сәбәп. Вал хуб мөхәббәт ал-хашия. Al-хашия дигән һүз дә ул ни? Теге ихтирам, хөрмәт менән курку бер юлы килгәндә бу хашия дип атала инде бит. Вал инаба тәүбә, таваккул, таваккал итү. Ва гайри залик. Һәм башкалары. 21-нче биткә күстек. Ва икенче төр эшләр ва аъмалул лисан. Тил менән эшләнә, кылына торган гамәлләр. Буларны тагы бер укыйбыз, хәтерләтәбез. Ат-тасбих ва тахмид ва такбир. Вал амр бил ма'руф ва нахи анил мункар. Яхшы нәмәгә өндәү, насар нәмәннән тотып калу кешене. Насар нәмәне тыю. Ва кыраатул Кур'ан, Кур'ан уку. Булар барыһы шул тил менән кылына торган эшләр. Әлбәттә, теге бунда шуны аңлар кирәк. Кайһы бер эшләр тик тил менән генә килмәй бит инде. Бунда башка нәмәләр дә кулланыла. Мәсәлән, ва аъмалул җаварих, агъзалар менән ниндидер эшләр кылу, мәсәлән, ас-садака, тәрҗемә итмәбез, ас-сала, намаз, аз-зака, аңлашыла, вал машю фи таатилла тәбарак ва тааля. Һәм Алла Тәгаләгә итагать итү өчен теге бу урынга бару, маши, йөрү. فهذه الأمور كلها تزيد الإيمان. Булар барыһы ла иманды арттыра. Бында шуны өстәп китәйек. Мына кеше теле, агъзалары менән, күңеле менән ниндидер эш эшләһә, ошыларның барыһының ул теге иманына тәэсирен бәлки ул үзе лә аңламай, ләкин бу бар. Әйтәйек, садака бирү. Нисек инде мына кеше иман нисек артты дип уйлауы мөмкин бит. Ана мин мәсәлән мәсеттән сыктым да берәй бәләкәй генә садака кемгәлер бирдем. 10 һум, 100 һум кемгәлер теге биреп киттем дигән. Нисек минең бунан иманым арттымы? Әлбәттә арта. Чөнки бу бәрәкәт, кардәшләр. Һезнең мәйегез бәлки аңлап та өлгермәгәндер, ләкин күңелегез өчен бу зур файда. Ниндидер кара нөктәне юйып ташлау, ниндидер нур кертү. Әгәр кешене буны эшләһә, уның өчен фәрештәләр дуга кылуы бар бит инде. Ихлас күңелдән эшләнгән буһа, кешенең теге шөкерен күреп, кешенең дугаһы бәлки, рәхмәт улым, кызым, мананы үзеңде Алла Тәгалә туры юлдан йөрөтһен, иманыңды арттырһын дип бәлки теләп калыр. Ана шул һез садака биргән кеше һәм шул вакытта ниндидер күзгә күренмәгән механизмдар эшләп китә, димәк, һезнең күңелегездә. Шуга изге эшләрде калдырга ярамай. Ва һаза талхисун муҗазун лил умур аллати язиду биха иманул абд. Бу кыскаса теге бу эшләрдә ханап китү булды. Иманды колдың иманын арттыра торган. Ва аммал асбаб вал умур аллати ядъуфу биха ал-иман ва янқусу фахия била шак каthira айдан. Башка эшләргә килгәндә, башка эшләр һәм сәбәпләргә килгәндә иманды бөттерүсе, хәлһезләндерүсе, кәметүсе, бу эшләргә килгәндә била шак каthira айдан. Hiç şikhiz bular da күп. Вәл абду муталабун би ма'рифатиха. Һәм кул буларда мутлак белергә тиеш, талап ителә кулдан бу эшләрне белү. Ни өчен? Лияхзара минха ва яттaqiyha. Улардан хакланыр өчен һәм кирмәс өчен инде бит. Кама кала шаир, шагыйрьнең һүзләре 2 ел шуннан тамамлайбыз хәзер. Арафту шарра ла лиш-шарри валакин литавaqqihi ва ман лам я'риф аш-шарра мин ал-хайри яqa'u фиhi. Мин белдем ниндидер явызлыкты, нәкъ ошо явызлык өчен түгел, ләкин унан хакланыр өчен дигән шагыйрь.
وَمَنْ لَمْ يَعْرِفِ الشَّرْ кемте яуызлыҡты белмәгән һәм изгелектән айырмаған, шул ана шул яуызлыҡҡа төшөп китә. Тейелгән был шағирҙың шиғырында. 20-нче биттән дауам иттербеҙ. 21-нче биттән дауам иттербеҙ иншалла.